Сәлем дуслар, сезнең белән уймак тапшыруы һәм мин Мәликә. Һәм без мауктыргыч уенга әзер. Ә сез әзерме? Алайса тизрәк кушылыгыз, башлап җибәрик. Сәлем дуслар. Сәлем. Сезнең командагызның исеме? Җирәкләр. Сезнең девиз? Җирәк һәр җирдә кирәк. Дирәкләр, сезнең белән танышырга бик шатмын. Сезгә бу уенда уңышлар теләп калам. Сезнең командагызның исеме? Тапкырлар. Сезнең девиз? Без тапкыр балалар. Без өйдә утырмыйбыз, без урамда йөгерәбез. Күп эшле, аз сөйләш. Шулай итә тапкыр балалар. Тапкырлар, сезнең белән дә танышырга шатмын. Сезгә дә уңышлар телим. Дуслар, командаларыбыз белән таныштык. Димәк, уенны башлап җибәрсәк тә була. Беренче тур. Дуслар, уеннарыбызны башлап җибәрәбез. Беренче тур һәм безнең командалар әзер бугай. Сезгә нишләргә кирәк икәнлеген аңлатам. Идәндә кыршаулар ята. Ике аякта кыршаулар буенча сикерәбез. Урындыкка кадәр сикереп куябыз. Аның тирәсендә 5 тапкыр әйләнәбез. Гантельләрне алабыз, 5 тапкыр аларны өскә күтәреп шүгәлибез һәм кире сикереп кайтабыз. Аннары икенче уенчы башлый, аннары өченче уенчы белән алмашынабыз. Вакытыгызны кушам, гомуми вакыт килеп чыгачак. Кайсы команданың вакыты кечкенәрәк була, шул команда җиңә. Исегезгә төшерәм, кагыйдәләрне бозмыйбыз, бездә 5 секундлык штрафлар бар. Сез әзерме, егетләр? Алайса мин сызгыргач башлыйбыз. Беренче буласың. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Гантельләрне алабыз. 1, 2, 3, 4, 5. Һәм кире сикереп кайтабыз. Әкрен. Икенче уенчы башлый, плюс 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Кире кайтабыз. Әкрен генә сикерегез. Һәм өченче уенчы. Тизрәк. 1, 2, 3, 4, 5-нче түгәрәк. 5. Гантельләр. 1, 2, 3, 4, 5. Кайт. Тизрәк. Бер кыршау калды. 5 секунд тагын кушылды. Бер кыршауны әнә тегене калдырдың, вакытыгызны туктаттым. Димәк, сезнең гомуми вакытыгыз 1 минутта 23 секунд. Аңа без кушабыз 10 секундны һәм килеп чыга 1 минутта 33 секунд. Кызлар, сезгә җиңү өчен 1 минутта 32 секунд кирәк булачак. Димәк, алмашынабыз. Уеныбызны дәвам итәбез. Тапкырлар командасы стартта. Кызлар нәрсә эшләргә икәнен хәтерлибез? Белисезме? Сез әзерме? Куркып торалар ахрысы кызлар. Ничек булса булсын, сызгырам. 1, 2, 3. Вакыт китте. Әкрен. Дәвам итәбез. 5 секунд өстәлде. 1, 2. Тизрәк. 3, 4 һәм 5. 1, 2, 3, 4, 5. Һәм кире сикерәбез. Әкрен. Менә шулай. Икенче уенчы китте. 5 секунд тапкырлар командасында. Менә шулай. 1, 2, 3, 4 һәм 5. 1, 2, 3, 4, 5. Куйдык, сикерәбез. Әкрен, 5 секунд өстәлде. Һәм соңгы уенчы әйдәгез, тизрәк. Тагын 5 секунд, 15 секунд булды. Егетләр санарга да ярдәм итәләр. 1, 2, 3, 4, әйдә 5. 1, 2,
3, 4, 5. Әйдә кире шап. Булды. Демәк, кызлар, biraz ялып куйдыгыз ахрысы. Biraz тизрәк йөгерергә кирәк иде. Чөнки штрафлар белән дә штрафларсыз да сез егетләрдән biraz гына калыштыгыз. 1 минутта 34 секунд. Демәк, бу бәйгедә егетләр җиңде, ә без уеныбызны дәвам итәбез. Дуслар, уеныбызны дәвам итәбез һәм хәзер без сезнең белән пазлларны җыячакбыз. Каршыларыгызда кәгазьләр, мин сызгыргач, аларны икенче якка әйләндерәсез. Тизрәк һәм дөрес иттереп җыярга тырышасыз. Җыеп бетергәч, бөтен команда кулларын күтәрә һәм рәсемдә булган спорт төрен атый. Аңлашылдымы? Сез әзерме? 1 2 3 Тагын икәү ята, әйләндермәдегез. Спорт уены яисә спорт түрі иң баштан ук аңлашылырга мөмкин, иң мөһиме пазлны җыярга. Тиз һәм дөрес иттереп. Егетләр буталды ахрысы бераз. Кем тизрәк башын булдырачак? Егетләр кызларга карый-карый буталып беттеләр. Һәм булды. Дөрес җыйдыгызмы? Дөрес җыйдыгыз. Нинди спорт уены, нинди спорт төре? Роликларда йөрү. Роликларда йөрү, нәкъ шулай. Егетләр җыеп бетерәчәксезме? Нинди спорт төре сезнең монда? Гольф. Гольф. Бик дөрес атадыгыз, ләкин тизрәк җыеп бетерә алмадыгыз. Кызлар шуграк булдылар. Демәк, бу бәйгедә балны без бирәбез Топкырлар командасына һәм дәвам итәбез. Иң күңелле уеннарыбызның берсен башлап җибәрәбез. Безнең командалар, уенчылар чиратлашып бастылар һәм хәзер мин менә бу сикергечне әйләндереп барачакмын. Кем эләгә, шул кеше уеннан чыга. Соңгы булып калган кеше үзенең командасына җиңү китерә. Аңлашылдымы? Алайса, башлыйбызмы? Киттек. Эләкте. Читкә китәбез. Түгәрәк тиз генә кичерәя башлады. Дәвам итәбезме? Якынрак, якынрак, якынрак. Менә шулай. Киттек. Эләкте. Чыгабыз уеннан. Мин сиңа ышанам. Син әле командаңа җиңү китерә аласың. Якынрак. Киттек. Эләктек. Димәк, егетләр 3-0 бу уенда җиңделәр. Ә без, дуслар, дәвам итәбез. Дуслар, уеныбызны дәвам итәбез һәм интеллектуаль турга күчәбез. Хәзер мин катнашучыларга спорт белән бәйле булган сорауларны бирәчәкмен. Сез ул сорауларга җавап бирәчәксез. Һәр дөрес җавап өчен мин сезгә 1 балл бирәчәкмен. Сорауны укыганнан соң, кем җавапны белә, шул кулны күтәрә. Беренче кулны күтәргән кешедән мин сораячакмын. Киңәшләшергә ярый, сөйләшергә ярый. Сез әзерме? Алайса, беренче сорауны укыйм. Футболчы аягына нәрсә кия? Әйе, демәк, монда беренче күтәрделәр. Нинди җавап? Бутсы. Бутсы дип атыйбыз. Килешәбезме? Әйе, футболчылар шуннан да бутсыларны кияләр. Бик дөрес. Беренче балл зирәкләрдә. Без дәвам итәбез. Хоккей уйнар өчен нәрсә кирәк? Нәрсә кирәк хоккей уйнар? Әйе, җавап. Клюшка шайба белән. Клюшка шайба. Татарча ничек була?
Кесәкә һәм алка. Әйе, нәк шулай бик дөрес җавап. Димәк, бер балл тапкырларда һәм без уеныбызны дәвам итәбез. Дистанцияның азагы нәрсә дип атала? Дистанцияның ахыры. Менә кемдер башлады, йөгерә һәм ахырына килеп җиткәч, менә ахыргы линиясе, ахыргы сызыгы нәрсә дип атала? Әйе? Финиш. Нәк шулай тапкырлар беренчерәк кулны күтәрделәр, онытмыйбыз, кулны күтәрергә кирәк. Бер балл тагын тапкырларга бирәбез һәм дәвам итәбез. Регби тубы нинди формада? Әйе? Овал формасында, нәк шулай. Күргәнегез бармы? Ул шундый әфлисун төсендә һәм шуннан да регби тубы овал формасында һәм ул крен төстә була. Бер балл зирәкләргә дәвам итәбез. Олимпия уеннары нинди илдә башланган? Тарихка күз салабыз. Әйе? Борынгы Греция. Борынгы Греция, нәк шулай тапкырлар дөрес әйттеләр. Олимпия уеннары борынгы Грециядә башланганнар. Һәм соңгы сорау. Игътибар белән тыңлыйбыз. Беренче белгән кеше кулын күтәрә. Каток, клюшка, коньки сүзләре татарча ничек була? Тәрҗемә итеп карыйбыз. Каток, клюшка, коньки. Бу сүзләрнең татарчага тәрҗемәсе ничек була? Берсен инде без бүген әйттек. Ансын искә төшерергә кирәк. Әйе, бөтенесен искә төшерергә кирәк. Әйе, бармы җавап? Ярар. Каток, клюшка һәм коньки. Тиз-тиз бара идек, соңгы сорауда уйланып куйдык. Бер сүзне инде бүген әйттем. Тимер аяк, тагын каток һәм клюшка калды. Клюшка бүген булды, дөрес әйтәсең. Каток һәм клюшка. Конькины әйттек, тимер аяк. Идегез, зирәкләр әлегә бу сорауны үзләренә таба тарталар, берсен әйтә алдылар. Тагын икәү бар. Нинди вариантлар бар? Каток һәм клюшка ничек тәрҗемә ителергә мөмкин? Коньки, тимер аяк. Әйе, нәк шулай. Әйдәгез, 3-кә кадәр саныйм. 1, 2, 3. Җавап? Җавап булмады. Клюшка, кәшәкә. Алка белән бер вакытта әйттек без аны. Ә каток ул шугалак. Димәк, бу балны әйтә алмадыгыз. Дуслар, бу бәйгенең нәтиҗәләрен сез экраннарыгызда күрәсез, ә без дәвам итәбез. Дуслар, бүгенге күңелле уеныбыз да ахырына якынлашты. Димәк, җиңүчене игълан итәргә вакыт җитте. Зирәкләр һәм тапкырлар. Димәк, бүгенге уеныбызда җиңүче дуслык. Мен сезнең барыгызны да котлыйм, сез барыгыз да булдырдыгыз. Уеныгыз өчен рәхмәт. Сез чын спортчылар. Дуслар, уймак тапшыруын карагыз, спорт белән шөгыльләнегез һәм аның белән кызыксыныгыз. Ә бүгенгә исә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз! 1, 2, киттек. Эләкте, читкә китәбез. Киттек. Эләкте, чыгабыз уеннан.